Хайырлы көн Дүния студиясы әзірлеген тапшыны қараучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Дүния студиясында қонақта Татарстанның атказанган артисты Резида Шәрәфиева. Резида, менә әле яңа гына узып киткән юбилеең белән без сине чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт. Иҗатың һәр вакытта шулай гөрләп барсын, яңа җырлар, матур җырлар белән тамашачыны, иҗатыңны яратучыларны сөендереп яшәргә язсын сиңа. Инде менә әңгәмәбезне башлап китеп, инде күп кенә синең турында язмалар да чыкты бар. Менә синең дөньяны беләләр дә кебек, ләкин бит аның яшерен яклары да бар, шулай бит. Иң беренче синең менә балачакка әйләнеп кайтыйк әле. Рәйхан апа белән Дамир абый гаиләсендә олы бала булып дөньяга килгән кыз бит инде син. Менә туган авылыңны, андагы туганнарыңны, әти-әниләреңне барлап китик әле. Без 4 бала. Мен инде иң өлкәне, олысы, 2 кыз, 2 малай бит инде без. Әтием Дамир, әнием Рәйхана, әнием исән сау, Аллага шөкер, хәзердә исән матур гына яшәп ятабыз бергә-бергә. Туганнарым инде якыннарым, туганнарым авылда да бар, якын тирәдә дип әйтим инде. Менә энеләрем, сеңелләрем Казанда бергә яшибез, бергә аралашып яшибез дигәндәй, исән сау барыбыз да, Аллага шөкер. Менә балачакның шундый матур мизгелләрен искә төшерсәк, кайсылары синең хәтердә уйлап калган? Аны төрле вакыты булгандыр инде. Төрле вакыты булгандыр инде. Шуңа да карамастан, мен авылны бик яратам. Аның һавасы да икенче. Җәй җитсә, аның чебеннәре, безелтәүләре генә ни торайым, шундый рәхәт. Ишек алларына чыгасың, җиләк исләре килә. Яз көне бит әле кар эргәндә сыер, менә тирес исләре килә, ансынны, тәмне исни кайтасың авыл урамыннан. Шул хәтле рәхәт, шундый матур. Менә Шул сагындыра. Бик инде бик сагындыра. Әле ул шул хатирәләр, әле менә шәһәрдә дә торабыз бит инде. Шәһәрдә иртәрәк торсаң, иртәрәк урамга чыксаң, шуның хатирәләр искә төшә. Иснинтер тәмне ис, авыл исе килгән кебек. Авылның табигаты кебек шундый якты, матур, кояш чыккан вакытлар. Ул менә авылны кичкенә чак, балачакны хәтерләтә ничектер. Шундый күңелгә рәхәт булып китә. Менә аның син бит инде олы бала булгач эше дә күп булгандыр, шулай бит. Балалар кырда синең өскә төшкәндер. Әлбәттә. Нинди тәрбия җыйдың син? Мин бик усал тәрбия җыйдым, Гөлназ. Хәзердә искә алалар. Бик усал идем, бик таләпчән идем. Мин энекәшләр бит инде арттан 2 энекәш инде кичкенәләр. Шуларны йыштыртадырым, идән себертәдерим. Менә монда чуп калган, монда чуп калган дия. Алар хәзердә хәтерли. Резида, менә әти-әни баласының артист булып китүен бик өнә битерми инде авылда яшәгән кеше, шулай бит. Артистлар кызыгып карыйлар сәхнәдән, ләкин менә үзенең баласы шушы иҗат дөньясына кереп китә башласа, җибәрмәскәрәк тырышалар. Менә синең белән ничек булды? Бик артист булам дип мин үзем дә теләмәдем. Андый теләгем юк иде, кычкырып артист булам дигән. Укытучы булам дигән теләк бар иде инде миндә. Аңа бик сөендерәләр инде әти-әниләр. Һәм шул теләкне тормышка башлагансың бит инде син. Инде мин башладым да, азагы гына килеп чыкмады, чөнки мине педучилищены укып бетергәч тә җибәрәләр иде элек авылларга. Нәрсә үтәдерик анда? Практика үтәдерик. Ничәдер 3 ел. Шул практикага җибәргәч, миңа укытырга урын булмады. Мине интернатка тәрбияче итеп куйдылар да, менә шуннан хор булдым инде мин. Шуның белән шул булды. Мин 1 ел эшләдем дә тәрбияче булып. Менә 2нче елда инде мин укырга дип, рәссам бизәүчегә дип инде. Ул фикер нидән туды дип әйтәм, чөнки 9нчы класс кызы бик матур рәсем ясыйдыр. Ул миндә интернатта торадыр, кыш көннәрендә, яз көннәрендә, кайталмаган көндә. Мин ди Казанга барам, художник, рәссам бизәүче булам дип. Мин дә матур ясаштырам бит. Без бергә шулай интернатны бизәп, матур плакатлар ясыйдыр, шундый. Шуннан да мин дә кызыгып киттем. Туктале, мен әйтәм, нишләп мин монда тәрбияче булып ятыйм. Мин дә рәсем ясыйм. Мин дә рәсем ясыйм дип. 2нче елда мин дә Роза исемле кыз иде, шуның артында мин дә чыгып киттем. Казанга укырга дип. Шуның белән шул инде бетте менә. Укытучы һөнәре шуның белән тәмамланды. Син бит рәссам булып та китмәгәнсең. Рәссам булып китмәдем, чөнки СПТУ 16-ны бетергәннән соң мин Чаллыга кайтып киттем. Рәссам бизәүче булып, мин анда магазинда эшләдем. Аннан инде КамАЗ управлениедә эшләдем. Управлениедә анда КамАЗ идарәсендә управлениедә эшләдем. Анда егетләр, кызлар, без эшли торган
bölmenin yakın nigine indi. Yanında gına jırlap kiş bilen jırlıylar kilip repetitsiyasılar diye beytim indi. Min de jırlısı kilip gitti indi. Min de kirdim de Resim abi İslamof'dan da min de jırlarım meytem sizge yürümeyelim min de repetitsiya dip olar şundan başlandı indi benim. Şunda gün sayın kiş bilen kirip repetitsiyası başladım men anda bayanga jırlar yürüdük. Bir nişik diye beytim şey günü bitindi. Ne buldu? Nerse diye beytim konkurs diye beytim mende jır beyremi buldu. Şunda jırlısı ittim demin şiyeli tav bilen Hamdun apanın şiyeli tavını jırlap tağın nindidir bir tizi jırlap min birinci urun aldım bunu. Hem bu icatqa kirip gitirge tüp İjatqa kirip giterge bir yol bulgandır indi belki. Ele ondan sonra men ele haman ressam bizawşy bolup işlewimni dawam ettim. Jırlawymna da indi meni Rinat abay Gabaydullinga barıp onda da men ele qatnaştım Sandugaş festivale buldumsın onda qatnaştım. Bir neçe şunday yerlerde konkurslarda qatnaşıp yürüy başladım men. Ekringene. paralel ravuşda. Әйе. Hem indi şul Sirdaş ansamblı diye beytim indi Rinat abi Gabaydullin. Sen indi de bulay etip yürüme, resim yasap jırlap yürüme. Sen bizge jırlarga gana kildi geç. Resimimni taşladım da Jırga koştun. jırga koştum. Hem indi mine şu jırda, şu Sirdaş ansamblinde jırlaganda kurlesin bitin sen Qozonga kelesin belki de qatnaşırga şolay bit. Әйе. Sirdaş ansamblı bilen bizni çakırdılar mine Sandugaş festivaline çakırdılar. Biz indi anda başında 4'sü 5'si 6'sı heveskarlar indi. Kichkine artistler. Indi ozakı günlerde indi gala konsertlar anda biz kalmaydır indi. Baştan gana jırlayıp da qaytып ketebиz. Bizge şu jitedir. Şunda kelgen vaqtda meni көрüp kalıp gala konsertka da kaldırdılar. Mine şundan başlanıp gitti indi benim. Mana kim ko'rib qoldi? Rinat Zinnuroviç indi. Bizni Rinat Zinnuroviç көрüp kalıp şu qalın tavuşlu kızını menga Kitirge zereldi. Güzel deyip, min şundan mine şol kelip yürüy başladım. 4 yıl yürüdüm men. Mine Şollu bilen Qozon arasında. Qozon arasın bik tilep yürüdüm indi men. Jırlısı kelip yürüdü. Qoşan etseler şunda kelip basadırayım. Gün tün yok. Yolunun ağırlığı yok. Mine şulay tilep yürüdüm. Indi Rinat Zinnuroviç menga şunda gana kelmeysen misin dip aytken vaqtda mine yok bit şunda. Ezrek tigi nerse birüşe diye beytim indi. Kengeş birüşe kişi bulmagan. Sen köp uylap turma kızı, bar çakırgan tüşke deyip, yok men çalında yaratam deyip, mene şulay bulmay bidin. Endi kilesin 4 yıldan soň özüm keldim. Rinat Zinnuroviçka kirdim. Men sizge işke kelir edim deyip, anda endi men özüm sorap keldim. Hazır izlemine şurunda senin üryan ajırın var. Vilusmanov kiye. Süzler aftara. Biz bilmeybiz. Vilusmanov da bilmey, men de bilmeyim. Ana biz Әліге халық сөзді деп айтабыз, бәлки шушы жырны тыңлағаннан соң автор өзі табылар. Рахмат сеңа деген үрyan ажыр. Әйдәгіз біргәләшіп шуны тыңлап кетек. Tiksingene kişiresin minnem yalğışlarımını yüreğimni davalısın alıp sağışlarımını rahmet sana sigen yarım yanda bulganın için senden başka bu dünyada yok benim yakın kişim rahmet sana sigen yarım yanda bulganın için senden başka bu dünyada yok benim yakın kişim tiksingene yaratasın mine şulay üzülüp İnernüle şaklarda da yüreğinde düzemlek rahmet sana sigen yarım yanda bulganın için senden başka bu dünyada
yok benim yakın kişem. Tiksingene süzleşmişe Güya canına ubesin İntirende yaşırıngen Hissellerimle kurasın Rahmet sana silen yarım Yanda bulganım için Senden başka bu dünyada Yok benim yakın kişim Rahmet sana silen yarım Yanda bulganım için Senden başka bu dünyada Yok benim yakın kişim Rahmet sana silen yarım Yanda bulganım için Senden başka bu dünyada Yok benim yakın kişim Rahmet sana silen yarım Yanda bulganım için Senden başka bu dünyada Yok benim yakın kişim Senden başka bu dünyada Yok benim yakın kişim Yok benim yakın kişim Әңгәмәбез дәвам итә. Тапшыруыбыз кунагы Татарстанның атказанган артисты Резида Шәрәфиева. Резида, менә хәзер Казанга килеп, чын-чынлап иҗат дәрьясына чумуыңа ничә ел вакыт узды? 20-дән арткандыр инде Гөлназ. Гел соннарны белмим инде мин. Юк, ныклап Казанда яши башлаганыңа хәзер. Ныклап Казанда яши башлаганыма 11-12 ел инде. 12 ел. Аңынча инде үзешчән булып жүргән вакыт. Үзешчән булып йөргән, Шаллыда эшләп йөргән, бит инде Сердәш ансамблендә эшләп йөргән. Шул җырлап йөргән инде сәхнәдә. 20-дән артык вакыт узып киткән. узып та киткән. Сизелмәенчә дә. Сизелмәде. Резида, менә синең инде репертуарың шактый бай, ләкин сине сәхнәгә алып чыккан иң беренче җырың синсез яшәү түгел ул дигән җыр. Бу синең өчен җыр кадерлеме? Бик кадерле. Мин бу җырны инде яңа шарак итеп тә ясадым. Аңа әле бию дә куеп, биеп тә, бии җырлап та йөрдем дип әйтим инде. Әлдә йөрисең Әлдә әле? йөрибез, әй Аллага шөкер. Бик истәлекле инде бу җыр миңа. Бик яратып, аны әле мин генә түгел, үзем генә түгел, аны тамашачылар да шулай сорап җырлаталар. Менә шушындый җырларын иҗатында, репертуарында күпме? Аның бит инде җырлыйсың, кайсындыр халык кабул итми, кайсыдыр төшеп кала, кайсын үзең кабул итеп бетерә алмыйсың. Кабул итеп бетерә алмыйсың, кай бер җырлар бик тиз генә үтеп китә торган. Менә кайсыларын атар идең? Мин атар идем менә Зөфәр Хайретдиновның «Торналар» дигән җырын Вениса Фаттахова сүзләренә язылган. Аны инде үзем дә бик яратып җырлыйм. Тамашачылар да бик яратып көтеп торалар. Әле менә бу концертымда да аны җырлагач, халык ничектер үз итеп кабул итте, яратып, көтеп алган җыр. Шуңа шундый җырларым байтак инде, Аллага шөкер. Үзем яраткан, тамашачыга барып җитәрдәй җырларым бар. Сөенеп туя алмыйм, авторлар белән шулай матур гына эшләп килә. Менә соңгы вакытта иң ныгытып эшләнгән иҗатташларың кем? Фирзә Мортазин белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Зөфәр белән бик күп җырларым, Зөфәр Хайретдинов белән. Соңгы вакытта Айдар Тимербаевның җырларын байтак минем репертуарымда. Ринат Абигубайдуллинның җырларын бит инде, аны ул минем башлангычым, ул миңа бит инде менә шушы җырларны җырлап кара дип, шушы синсез яшәү түгел дигән җырны Ринат Абигубайдуллин үзе миңа менә шушы авторның җырын җырлап кара, сиңа бардай дип шулай тәкъдим иткән иде. Җырларым бик күп инде, кисәк кенә әйткәч әле Югалып та каласың. Югалып та каласың, әйе, бик матур җырлар. Ринат Муслимовның җырларын бер заман җырлап алдым, бик күп җырларын синең. Бик күп җырлар. Марсель Иванов. Марсель Иванов көенә язылган җырларым да бик күп. Әйе, якташым Марсель Ивановның җырлары менә тәгәрәп китте, Йомгагым дигән җырын тамашачылар да бик ярата, үзем дә бик яратып җырлыйм. Резида, менә син тагын үзенчәлекле җырчы, кием ягыннан да син башка җырчылардан аерылып торасың.
Belki. Менә ул бер томашачы артистның теге көтә синең сәхнәгә чыгып, нинди кыяфәттә, нинди киемдә чыкканында. Синең игътибар бирәсеңме, үзең игътибар итәсеңме, син шулай бергә? Yok, ihtibar итәм инде, ничек итмим. Томашачының шундый мөнәсәбәтен тоясыңмы? Тоям, нишләп тоймаска. Ул бит әле яңа кием, матур кием киеп чыкканда, үзең дә менә Үзеңә дә рәхәт. күлмәкне күрсәтәсең, мине күрәсезме дигән кебек чыгасың матур итеп. Сәхнә бит инде ул матурлыкны ярата. Анда синең киемең беренче чыгышка син үзең матур булырга тиеш, киемең матур булырга тиеш. Җыр бит әле аннан соң гына китә. Шуңа күрә мин инде бик таләпчән үземнең киемнәремә, чәчемә дә, киемемә дә, сәхнәдә ул матур булырга тиеш. Җырчы кеше, артист кеше матур булырга тиеш дип уйлыйм инде. Резида, менә шушы 3-4 ай, сезнең 3-4 ай дип әйтсәң күпкә китә, шушы 2 ай дип әйтергә дә була. Декабрь, январь айы сезнең гаилә өчен теге юбилейлар айы дип әйтергә була. Әниең Рәйхан апага 70 яшь тулды, кызың Зөләйхага 10 яшь тулды, үзеңнең дә юбилей. Аны әйтеп тормыйк инде. Хатын-кыз өчен ул бик матур юбилей. Менә томашачы теге зурлап юбилей концертында ныклап кабул итте. Син әле бала. Чөнки әниең исән сау, ансы зур бәхет. Һәм инде Зөләйха өчен син әни, ирең өчен син кадерле хатын. Менә син үзеңнең бүгенге тормышыңнан, бүгенге халәтеңнән канәгатьме? Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер дип торам. Менә яшьлеккә дә кайтасым килми, менә шушы вакытта гына торасы килә. Исән сау булып барабыз да. Якыннарым, дусларым, туганнарым, янда якын кешеләрем, балаларым дип балам инде. Әнием исән сау, Аллаһка шөкер. Иң зур бәхет менә. Менә шул бәхетен озын гомерле булсын. Иҗат уңышлары сиңа, безнең дөнья студиясына килеп әңгәмә биргәнең өчен рәхмәт. Менә шулай очрашып, аралашып торыйк, иҗатың байысын, ныгысын һәм халкыбызның яраткан җырлары томашачыга барып ишетелә торсын. Рәхмәт сиңа. Амин, рәхмәт инес. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Татарстанның атказанган артисты Резида Шәрәфиева булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.